информацион мәгълүмат чараларын Кукмара телевидениесын һәм Кукмара авазы дигән радионы берләштерә. Безнең район газетасы инде 1930 елның 14 сентябрендә колхоз Алга дигән исем белән чыга башлый. Аның беренче редакторы Сәмигулла Кәримуллин була. Ул Бөек Ватан сугышында матросов батырлыгын кабатлап һәлак була. Газета бүгенге көндә Татарча-русча газета икесе бергә 4500-дән артык тираж белән чыга. Атнага бер тапкыр басыла. Казанда Идел-Пресс типографиясендә басыла инде. Почта аркылы язылалар. Үзебезнең альтернативный подписка да бар. Ансы 170 дана. Ансын инде редакция үзләренә килеп алалар, яки үзебез организациягә итеп бирәбез. Менә сезгә нәрсәсе кызык монда сөйләгез, нәрсә белән кызыксыз? Верстка белән безгә бик тә кызык верстка. Менә әйбәт верстат итәләр, бездә бик күп сораулар. Без бит үзебез генә өйрәнгәннәр инде. Булар профессионаллар, шунларга күрә сорыйбыз. Сезгә нәрсә кызык? Безгә барысы да кызык, чөнки менә нинди программада верстка эшләнә, ничек итеп теге баш исемнәре ничек куела, шулар барысы да кызык безгә. Карыйбыз. Өйрәнәбез дә күп кенә нәрсәне менә. Даже карау белән. Бүгенге көндә район газетасы Хезмәт даны һәм Трудовая слава газеталары икесенә бергә 4500-дән артыграк тираж белән чыга. Атнага бер тапкыр чыгарабыз инде. Кызыклырак итәргә тырышабыз. Теге халык укый торган, халык белән әңгәмәләр, хатлар, элемтәләрне югалтмаска тырышабыз. Чөнки безгә бит инде подписканы саклап калырга кирәк. Подписка елдан ел кимсә дә, әле менә шөкер укучыларыбыз бар дип сөенеп эшлибез, яшибез. Тираж 2 газетка 4500-дән артыграк. Менә материаллар туплау, журналистлар белән проблемалар бармы? Аеруча татар журналистлар. Миннән сорыйлар инде, сез газетага ничек темалар табып бетерәсез, ничек материаллар табып бетерәсез дип. Без киресенчә материалларны газетага урнаштырып бетерә алмыйбыз. Темалар шу хәтле күп, чөнки районыбыз зур, киң кырлы тормыш белән яши. Дәүләт программалары тормышка ашырыла, культура, спорт яңалыклары барысын да яктыртабыз бит инде. Ondan соң төрле теге халык укый торган темаларга анда мәсәлән гөмбә чоры булса, гөмбә, җиләк чоры булса, җиләк, балыкка йөрү менә шундый кызыклы темаларда табырга тырышабыз. Халык аларны бик яратып укый инде. Киңәш битләре бар. Атнага, айга берничә тапкыр чыгарабыз хатлар бите. Газета укучылардан килгән хатларны туплап чыгарабыз инде. Ул да бик кызыклы. Үзебезнең теге штаттан тыш хәбәрчеләребез бар безнең. Алар инде өлкән яшь табылсалар да, аларның тормыш тәҗрибәләре зур, күпне күргәннәр, язалар, уртаклашалар. Материалларга катлык юк. Журналистлар безнең штат тулы инде безнең журналистлар 2 кеше. Юк, алай теге тоткарлыклар булмый, материаллар булмый дип проблемалар юк. Аллаһка шөкер. Радионың тапшырулары татар телендә генәме? Татар телендә көнгә 3 тапкыр гына чыга. Вакыт исетенрәк 7-дән 8-гә хәтле, оннан 1-дән 2-гә хәтле, кич белән 7-дән 8-гә хәтле. Менә Гөлнара бер үзе эшли инде, тагын операторный звукорежиссер егетебез бар, ул отпускыда. Кемнең яшьлегендә чыгасыз? Нигә булган ишем? 107 һәм 9 Безнең инде Булгар радиосы эшли, ул ФМда пока. Сез шунда кысабыз. Без шунда кысабыз, Булай Булгар радиосының үзенең 91.5 ФМ. Бездә бит күп милләт халкы яши, һәрберсенә вакыт бирергә тырышабыз инде. Килеп тә кичүләр сезне юлларыбыз. Турыдан туры эфирга да чыгышабыз. Без көндез һәм кич белән турыдан туры эфирда сөйләбез. Иртәнгесен инде яздырып көн сайын дип менә безнең среда һәм җомга көннәрендә турыдан туры эфир кич белән генә булмый. Көндезләрен алып барабыз.
Кичке эфирларда менә шушы 2 көндә инде безнең тормыш яме дигән тапшыру чыга. Анда безнең хезмәттәшебез Йолдыз туры эфирда түгел инде яздырып әңгәмәләр әзерли, тапшырулар әзерли. Күренекле шәхесләр белән Мара районының Ничә кеше сезнең штатта телевидениедә? Радиода менә без үзебезне 2 кешене генә әйтә алам мин, Руслан белән мин. Юк, әлбәттә, бу форумга чакыру алгачтан да шатландык, чөнки һәрбер җыелышка килгәндә ул форумның ниндидер башка төрле формадагы җыелыш булсынмы, ул һәр вакытта да ниндидер яңалык бирә. Менә бу журналистлар форумы Аллага шөкер традициягә әверелеп китте һәм безнең башка төбәкләрдә эшли торган журналистлар белән тәҗрибә уртаклашу ул бик кирәк дип уйлыйбыз, чөнки үз Казанында гына кайну ул бер вакытта да үсешкә китерми. Без инде күрәбез, кайсы төбәктә ничек эшне оештыруларын да, журналистларның эш алымнары белән дә танышабыз. Инде үзебез 30 ел эшләсәк тә, һәрберсеннән яңалык табабыз. Бүгенге көндә бит инде тормыш тукталып тормый, алга бара. Иң актуаль мәсьәләләр тикшерелә. Шулай ук эш алымнары да үзгәреп тора. Безгә иң кызыклысы менә социаль челтәрләрдә эшләү, аны ничек үстерү, ничек укучылар табу. Шулай ук тиражны үстерү мәсьәләсе дә, укучыларны ничек җәлеп итәргә, газетаны ничек бизәү мәсьәләләре. Санап китсәң, менә шундый кызыклы сораулар һәр вакытта да яңарып, үзгәреп тора торган темалар булар. Аларга шул сорауларга җавап табу, ул менә шушы форумның мәйданчыкларында табыла да инде менә шушы сорауларга җаваплар. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Телевидение нинди форматта эшли, нинди тапшырулар әзерлисез? Телевидение безнең хәбәрләр рәвешендә чыга Татарстан 24 каналында. Формат без тапшыруларны атнага бер генә күрсәтәбез. Кукмара район өченендә кемнең летай провайдеры бар, шулар күрә ала. Вот. Бездә эшли 4 кеше. Ул безнең 2 корреспондент, монтажер, оператор. Әлеге моментта безнең монтажер егетебез юк, ул инде оператор егет аны берләштерә. Вот төп эш инде шушы егет эшли инде. Корреспондентлардан соң. Менә авыл җирлегендә бит инде ул район җирләрендә халык үзенең җирлегендә яшәгән кешеләрне күрергә тели, тапшыруларда аларның герой булуларын тели, республика телевидениесе аша гына күрсәтеп булмый бит инде. Үзегезнең райондагы алдынгы үрнәк кешеләрне эзлисезме? Эзлибез, әлбәттә эзлибез. Үзебезнең спорт өлкәсендә, белем өлкәсендә, эшмәкәрлек өлкәсендә барлык өлкәләрдәге геройларны эзлибез, күрсәтәбез. Үзебезнең Telegram каналы бар, YouTube каналы бар, ВКонтакте каналы бар, Instagram. Вот барсыннан да күрсәтәбез. Халык бик яратып карый. Тагын бер тапкыр бик шатмын сезне бирдә күрүемә. Без сезнең белән очрашуга чакырдык үзебезнең районыбызның блогерларын. Алар безнең шундый күп, алар район тормышын республикага түгел, бөтен дөньяга яктырту өстендә үзләренә зур өлеш кертәләр. Хәерле көннәр барчагызга да. Бик шатбыз сезне үзебезнең кунакчылык кукмаларыбызда күрергә. Мин бүген бик сөенеп килдем. Шулай ук татар журналистлары килә конгресс оештыргач дигәчтә икләтә чыгып килдем. Минем блогым нәрсәдә гыйбарәт соң дип әйтгәндә. Мин инде тик тормас кеше, үземнең каным белән 3нче баламны алып кайткач, декрет ялында үземне куярга белмәгәч, башлап җибәрдем бу эшемне. Үзем район мәдәният йортында металлист вазифасын башкарам һәм үзебезнең районда Ак Калфак оешмасы Тимәр Михатның урынбасары булып торам. Татар яшьләр форумы җитәкчесе булып торам. Шуңа күрә татар бәйгеләре оештыру минем өстә карамакта һәм декрет ялында нишләргә, татар яшьләре ничек үзем белән тагын аралашырга, аларны ничек үземә каратырга. Мин бит инде декрет ялында эштә түгел, алар белән эшли алмыйм, минем менә шулай итеп тыңсыз йөрәгемә бер шундый
foydası buldu, şifası buldu dedik bu blogның. Min яшьләрне Instagramda топтым. Аланы табуга бик уңайлы булды. Һәр атна шимбә көнне булайды бу. Хәзер инде бераз икенчелерәк бара инде аккаунтым. Мин Тотар дигән викторинасы алып бара башладым. Яшьләр белән туры эфирга чыгып, без 20 сүзне тәрҗемә итәлек, аннан соң мәкалә тәрҗемә итәбез, мәгънәләрен аңлатып бирү. Шуны викторина алып бардым. Шулай алганда һәр бер календарь бәйрәмгә туры китеребрәк, шундый өстәмә бәйгеләр алып барам. Гифлар түгел бу. Халык саны җыер өчен түгел, татарларны эзләргә, татар телен үстерүдә. Мин милләтемнең киләчәге дигән ансы инде бала укучылар белән оештырдым, шул Instagramда бара бу эш. Аннан соң озын тулым кызлар арасында булды. Милли киемем минем горурлыгым, фотосурәт бәйгесе булды. Һәр кеше үзенең милли киемен төшереп җибәргә тиеш иде. Татар шигырьләре яздык, чөнки мин әле шигърияткә дә гашыйк, каләм тибрәтәм. Аннан соң инде шундый бәйгеләрнең берсе иң ошаганы миңа булды, рубагыйлар. Без рубагыйлар актарып чыгардык, рубагыйлар бәйгесе оештырдым. Шулай дип әкренләп үзем шикелле фикердәшләрне таптым мин. Һәм бик сөендем. Минем аккаунтымны мәсәлән Яшьрен Батырын әйтмим, бер тапкыр гына гифтта катнаштым, Илсия Бәдер дигән кеше алыр өчен. Шуннан соң бүтән катнашмам, һәм калганнар бөтенсе үзе җыелып килделәр. Шул софт татар сөйләшүм, эфирларны 3 сәгать алып барайым, бүтән темаларны ойлап чыгаек без. Миңа менә блог эше алып бару үземнең иҗади җөрәгемне тынычландырды, каядыр үземне куярга, энергиямне сарыф итәргә бик зур файда булды. Тормыш иптәшем башта канәгатьсезлек белдерсә дә, ләкин тора бара ул инде риза булды, чөнки аның инде үзенә күрә җимешләре дә килде блог булгач инде. Шуңа күрә инде без аннары гаилә белән дә бераз керәк китә башладык, балалар белән дә, балалар тәрбиясе дә кереп китте. Гомумән инде мәдәният өлкәсендә яктыртам, үзем мәдәният өлкәсендә эшләгәч. Бүгенге көндә менә Instagramның әзенә бит инде минус яклары бар. Шуңа күрә туры эфирлар инде безнең әзенә әзәйдә дип әйтик инде хәзер бик теге аны хәтта атна саен сөйләшеп утырып булмый. Ләкин стористарда да шулай кичкенә бәйгеләр алып барам. Мәсәлән, мәкаләләр куеп, аларны аңлатуда, тәрҗемә итүләр, менә шушы бәйгеләр әле бара дип әйтәсем килә инде. Хәерле көннәр, килгән кунакларыбыз. Дилетигендә минем исемем Алена. Аленаның була карамастан минем татар кызы. Инде бу сорауны миңа бик күп бирәләр. Instagram битендә ничек син Алена була торып татар кызы дигәндә. Минем әтием Крәшин иде, әнем татар. Ләкин әтием дә чукындырылган Крәшин түгел инде. Аның ягы Крәшин булганга күрә Крәшин диммен. Мин инде үз теләгем белән сайладым менә мөселман дигән дип әйтгәндә. Үземнең сәхифәмдә татарча сөйләшәм, татарча барырга тырышам. Булмыйсы кереп китеп булмаса да татарча. Аш сулап пешерергә яратам. Шулай ук менә эшләгән эшем юк, төрле яктан төрле яктан эшләп карыйм. Шулай ук өченче баламны кайтканнан соң, инде 3 ел уйлаганнан соң кереп киттем бу сәхифәне алып барырга. Гаиләм мине буенча тулыландырып тора бу эштә. Нәрсә дип әйтим инде. Дөресен генә әйткәндә, үземнең блогер булганлыгыма менә шушындый очрашуларда гына ышанып куям. Шушындый очрашуларга чакырганнан соң блогер буларак, шул вакытта гына үземнең блогер булганлыгыма ышанып куям. Шулай ук инде сәхифәне алып барган вакытта туктап торган вакытларында була, чөнки инде сәхифәмне ничек дип әйтим, менә үземнең тормыш халәтемнән чыгып алып барам. Инде кәефем булмаган вакытта теге кеше каршылашып, кушакланып торырга яратмыйм, андый вакытта туктап торам. Исәнләрмесез? Мин бик теге сөйләшә белмим инде. Кызлар кебек. Мин эшләп күрсәтә алам. Сөйләшергә бик булмый. Мин 3 ел ярым булды инде хәзер блогымны алып бара башлаганга. 71600 подписчигым бар бүгенге көндә. Бер көндә сторис төшермәгән көнем юк. Бер көндә калганым юк. И уйлаганым да юк. Бу нәрсәгә микән миңа бу Instagram дип. Вообще уйлаганым да юк. Бер кулымда телефон, бер кулым белән бүтән эшемне эшлим. Не эшләгән арада менә үзем эшлим, үзем җавап та бирәм, директорларга да, хатларга да җавап бирәм, үзем сториска да төшерәм, ничек бар шулай да төшерәм инде мин. Үзем сыер савам, 32 ел инде. Менә Вахит колхозында, данлыклы Вахит колхозында сыер савучы, блогер. Бәлешләр пешерәм, заказга да пешерәм, бушка да пешерәм, эштәнәшкә дә пешерәм. Аныклар тәрбияләп шунда мәш килеп ятабыз инде. Сездә конкурста да җиңгәнсез. Әйе, һөнәри блогерлар арасында
жеңдім менеге. Мен онда енді тегі заявлениялар жазып, конкурста қатнашасы бит ол вақытта. Мен даже ол бәйгенің бар екенін де білмедім. Bir zamanı меңай шоқырадылар, сен жеңдің деп. Мен айтам, мен барып bir сөзсіз қабыл еткенлер жеңдіргенлер деп айтасы келейін, хөнәрі блогер болға şimdi. Siz yetersiz 32 yıl sınır salgın gibi siz 10 yaşta salgınmışsınız mı? 19 yaşta. 48 yaşta men. 18 yaşta kiyevga chiqdim, 40 yaşta evi buldum. 3 yanağım var, kızlar, kiyevler, bolalar bilen meşgilip yatarız Allah'a şükür. Qoynata bilen turabız. Qoynatanın yine 33 yıl bulduk ha. Qoynata bilen tura başlayana. Etiyibizden uyganı matın uzanmalarga 2 yıl. Bir yaşadık. Тензиле, идея Тулина. Şulay. Benim turmuş. Burasınız gitse indi. Avul turmuşan. Yazalımız. Benim de avul turmuşan. Nerse var şunu kursetem. Tenzile. Tenzile idea Tulina. Avul turmuşum ne bugün qoz ümesi buldu opaylarda. Onu düşürdüm indi. Düşüremindi şulay. Nerse var şunu düşüremindi. Onu aşağı yoklarının bir kişiresi kimi kursetesi kimi. Zorlanalar indi, o halkı da mene eybetini düşürüp yürüysün, hep şunu kursetmeysin deyip. Oldun oylaysın, ortun oylaysın, onun aşağı yoklarını kursetesi kimi, patamıştı kolxoz председателinden bir iki tapı lekkeni var. Mesinin bulavını almatam, bunu sözlerim mesela. Yani olmadan bir de cevap buldum. Cenzura var. Bizde var indi. Anarı koy bir kişi başta düşüre başlağışta yaratmıyorlar, yine düşürme. Sever düşürüyorsun yine diye veriyorlar. Hazır üzerle bizne düşür diye veriyorlar. Anar öyleysen yine he deyip. Şunsu var, Tenzile apa bizning eng oldingi rayonimizdagi eng oldingi xo'jaliklarda xizmat qilgan. Eng oldingi xo'jalik. Şuna göre korkuqına düşürüyorsun firmanı da. Başta yaratmıyorlar, firma için düşürgenler işleri yok. Mine telefon tutup yürüyor. Çürüp yürüyor, onların bir işleri de yok. Maşallah da zorlanadır. Anarım yana indi Sergi Dimitrievich, bizden neyinde? Rayon başlığı hallerini bölüp, söyleşip, bir seminarga kelgenlerin, işi hallerin, blog erişim baram deyip, blog erişim baram etem, telefonum noşar, telefon kirek. Eden Nafiq'a kelip, bu kızga alıp berigiz bir telefon deyip. 3 günden yana Nafiq'a bir kantorga çakırıp, telefonlar, bülekler bir üstü öyle zirler, şuraya mektub oldu. Telefon bülekleri var. Ondan ezerek söz etmeye başladılar inşirgenler. Kolu ekranlar iyelene başladı. Iyelene, vakit tanılar indi şundan çok katı koyular, mega firmalar bit bizde. Girip şeyiz konakta. Bulgan edik siz de biliyorum. Bir iyisi bir geçek. Firması Firması siyavusi sütügül, ha mega firmalar var, ikinci iskilerini alırlar. Okşaysın da. Şolay. Aygül, Instagram'da Gülsü'yle 4 yıldan artık alıp baramızın bitimini, o vakitte 4 balaydı. Alıp baramı Rus dilinde başlayan imeni dekrette oturganda, uyda oturan bitini balalar bilen özüm şekilde dostlar tabasım kelip, şolay itip tanıyıp gittim. Şunatda büyük dostlar toptum, Rossiyadan aytı şetillerden. Başta indi avul turmuşu ko'rsataydim. O vaqtda sıyırda tutayıq, sarıqda tutayıq. Hazır indi sarıq bilen şug'ullanamiz. Sarıq sotamiz, qurbanlar. Şolay o'zimning tug'ishimni ochdim Ko'kmarada. Hazır shuni bilan motoshaylik shunday bo'sh kiyimlar tigamiz, kiyimlar tigamiz. Blogimda o'zimning turmushimni ko'rsatib boraman. Shu bolalarni, foydani, ishni mana shu ko'rlar mısın? Ko'rlar. Bakmışlarman. Hayırlı günler barchanızga da. Menga biraz salqin degan tanishimiz bergan. Men o'zimning bitimni shulay mena qizlar shekilli dekret yo'limda boshladim. Necha bola deb so'raysiz? 2 bola. Sizga ish bunda o'tirib oldim shu. Allohga shukr, sen sog'liqsiz aralara.
Mening o'zim bek qiziqarli kishi, mening tik o'tirasım kelmadi endi, singlimga endi aytdim, men blogerlardan boshlangan mana vaqtda endi narsada bo'lsa ishlaysim kelar, narsa ishlab qarargan ekan. Opay sen birsin boshlasang da ikkinchisin toshlaysan, sen baribir ishlaysan ana dedi endi, boshlama o'tishi dedi endi. Men endi gul pishirishga yaratam, men kichkinadan endi boshlang'ich maktabda o'qiganda o'qimdan bilan gul pishmoqlar, shunday quymoqlar bilan pishirib gül aniga bo'lishaydim, shundan öğrendim. Ham hozirda endi gül menida bo'lsam bir kishi pishirmay bizning bilimlar bilan turamiz biz, tiyanilar bilan. Anilarga qo'naqa barsam da gül men pishiramiz, bizda da gül pishiram, aybat kelib chiqqan deydilar, shundan retseptlar qo'ya boshladim. O'zimni da ko'rsatmishi shulay gül pishirgan aybirimni boshda fotografiyalar qana qo'yaydim. Onları internetdan skачать etib, onda yasarga öğrendim. Videolar tushira boshladim. Shulay etib kirib ketdim. 1 yilga yaqin men o'zimni ko'rsatmishi retseptlarni qo'yib bordim endi. Onları ishladim. Bloklarni olib bordim. Totar bloklarini endi o'zimni ko'rsatmishigina kishiga endi olsin. Ham o'yladim da men kishiga o'xshash ishlab beraman, lekin ishlab o'zimnikini boshlab jibermasga deydim. Mening endi turmush yurtdoshim Bikriza tugul, shulay oilani ko'rsatib, bizimni ko'rsatib, bolalarni kiritib borganga, lekin endi men tirisham. Onlarni da kirittirgan. Ko'proq o'zimni kiritaman endi, ham gil retseptlar kiritaman endi. Totarsha yozam retseptlarimni. Onlar endi totarlar ko'p. Lekin biz seni shuni xatga yoritib qoraymiz, lekin totarshani o'nglamaymiz deyishlarda bor endi. Перевод surilar retseptlarga. Shunga ko'ra endi hozir totarsha yozamda, tirisham vaqtim bo'lganda endi ruschasini qo'yib borgan endi. Bulay men ishda, kunduz men buxgalter bo'lib ishlayman endi. Storieslar endi ko'p tushirib bo'lmay, ishda bo'lganda yo'llarda endi men tushirishga tirisham. Rizqlarni da endi kiritib boraman endi, yo'llarda ko'p etib tushirib qo'yam da endi, o'rna o'rtasida shulay kiritib boraman ularni. Shu mening bitimda endi ko'proq meni rizqlar bilan deyli, storieslarda endi bitimda rizqlarning retseptlari bilan. 27 mingdan necha yuz. Zaten сейчас жимышлары кыя башлады. Аның жимышларының размеры подписчиклар размерынан зависит етеме? Нәрседен зависит? Yok, подписчиклар саны бүгінгі күнде бір нәрседен түгел. Сенің 100 мың болсын, 200 мың болсын, сенің просмотрларың болмаса, подписчик саны бір нәрсе түгел. Реклама қоялар. Реклама білен кірі. Оқша ішлем десең реклама білен ішлеп бола бүтенше. Реклама қоябыз, ана мәсәлән мен өзімнің шиғриятке ғашық болғанын шындағына қалып көрді. Шиғриге заказар бит көп келе башлады меңа. Мен шундан мен көрдім файдасын. Рекламаларға келгенде мен кіші қолана іше тұрғаны білен olmayım. Çünkü cevap birisi bola bilense bola kalsa. Şunu da üstün kiyimdir, mindir hizmet көрсетіп sarmıların olan. Onlara men Kukmara'nın soğut sobalarında satanım. Üzeri шығалар sizler. Kıyam da indi poçta bilen jiberen mesela bizning Kukmara soğut sobalarını satam. Mesela meni ko'proq kibitlarga chaqiradi. Kiyim beralar barda bilan kibitga chaqiradi. Chunki men figurishim. Bir chaqirgan kibit yangadan da shulay chaqiradi. Значит, ularning taomlari o'tdi. Bir bergan kishi bir reklamini mana Kukmaralar. Hatırlarsanız Instagram'ı yapmıştım. Dünya toplanan şekilde buldaydı. Kuldan düştü birinde doğanımızda çoğalma şekilde. Sizden şöyle buldu mu? Millet'e 39 bin подписчигim var ya hani işimin demedim. Как будто dünya şundan bitti. Xudoy rahmeti joylanıp gitti. Biz üzülüşe joylaştık. Oralaşabız, görüşemiz, söyleşemiz. Kontaktta umaysız tugulu kızlar. Kontaktta umaylı diye bekledim ben. Çünkü men kontaktlarda işlemedik bütün toştan dolayı birler. Kontakt, Одноклассник, Facebook bari bitinde ulda bitip gitti. Kontaktga qarayın, mena şoqtıq, naduslar jilgan bolgan ekan, çıl barsında qabul etdim. Bular 6000 buldular hazır. Tez internetdan soň. Mena qalsam ne soňgi vaqtda kontaktda kishi aktivroq. Instagram sulpanlarga ketdi, şoy kelishasiz qizlar. Nechikdir kimedi yozuvchilar chiqa boshladilar Instagramdan. Mana bunda boribizda o'tiramiz bitin Instagramda shulay bit. Boribizda o'tiramiz endi kontaktda. Dunyoning qizig'i bitinda. Ezgina
Eşip karısında itebilen, aha şu bulgan iken, aha bu bulgan iken. Bir rahat geçersin mi? El yarı neşe gülap topkan, neşe gülap topkanlar iken neydi? Babam bir yok uyangan üstü lazım. Kim işlegen? Biz olsa bilen şuraşabızda biz как будто bir ay konuşmayan var. Evet Instagram'da köründe kurgaçtık biz elgin oynaşıp bitken şekilde. Barımızda da şulay indi o. Mene şulay oralaşıp geçerge gelsin. Bitirmesinler Instagram'da. Bizden de noşaya okumuyoruz bir tane daha. Mene bizden arada da blogger var. Fagile Şakirova. Fagile ol bizden Instagram'da tugul, ol kubrak YouTube kanalda işli şöyle bir Fagile. Instagram'da da var ol. Lakin anın kup YouTube kanalda Tatar dilinde, Tatar kontenti bilen подписчиклар жыл жеңілей бір түгіл. 59 мың. YouTube'da zor көрсеткіш. Фағила, нешек жейдің темаларını қоян сөйлейсің? Әйде сөйлелі. Басымда орнымны беремін сеңа. Mümkün bulsa көрсетсем әйбәт olur енді бұлай бір нәрсе де аңлашылмай. Әгер де сіздің телефонларыңыз бар екен, YouTube-ны ашып Фагилия Шакирова деп ұршайлысаңыз келіп шыған еді. Исәнімсіз, құрметлі коллегалар, енді орыдық та шуңа көре мен сіздің вақытыңызны көп аласым келмей. Шуны айтайын, мен өзім журналист, журналистика факультеті, татар журналистикасын тамамлаған кіші 90-шы елларда, мен шуның динозавр деп айтайын, енді өзім еш көрінсем де. Ішләдім мен Татарстан хабарлар газетасы, радио, Шулпан информацион-музыкаль программының редактор болып ішләгенім ол вақытта әлі ГТРК еді. Bizne indi itiler bilen, bağırsaklar bilen koşu alalar, jurnalistler kele bir kümde bilmeyip indi, yüzünde vakıtta monopolistler idik. Şundan sonra indi men gittim bank sferasına. Bank sferasında indi men jurnalistikini unuttum. Men özümni bütünlay tegeregen kişi etip, yugalıp kalgan kişi etip his ettim. Şundan sonra aytım, pensiyaga da көп kalmadı indi. Мен ömrüm boyu şu çitlikte oturumum indi. Çığa başlasam 5 minutka служебная записка yazıp шығара, şuna oturdum, öйтім. Pensiyaga çıkarıldan basa da yaratkan işim bilen şıgılanıp qarayım әл dedim de men ғариза yazdım da ketip bardım. Şundan sonra siz yerim bitindi. Hem yarı eli şu vakta blogerlik avılma kişeyip gitti. Eli oylamayayım men blogerlikni. Televideniya şaltıratıp qaradım GTRK-ga, ondan sonra dini kanallarga men eşke almasım eken 15 mingga deriz, 10 mingga deriz, Allah'a şükür almadılar. Şunu hayır rahmetli, men hayırlarga bularım plajda intervyular aldım. Şundan soň o vaqtda blogerstvo bik şunday kişili ağım bolup keldi. Balalar bloger YouTube kanallarda özlerinin kanallarını açıp otura başladılar. Benim kızım da indi Medine blogerlar qari, Rus blogerlары немесе нәрсе qarayсың sen анда улай тәминәди, Fransiyada türlü taşlandık xarabelerde kişiler yatağa alarını көрсәттеләр. Мен аның белән кирип киттем шушы блогерствога, блогерлыгын ул вакытта әле Татарда особо YouTube блогерлар юк иде. Күрәм кызыклы кишиләр төшерә башладым әкренләп. Мен уйлап, мен аны теге үзем теләп килмәдем анда. Ләкин менә Чулпан информацион-музыкаль программада эшләгән вакыттагы тәҗрибәне минем күрсәтәсем килде. Аннан соң мин бит инде беләм телевидениедә ничек тапшырулар эшләргә, ничек контент җыярга, әмма ләкин шуны җитәкчеләрнең колагына җиткерә алмыйм, мине эшкә алмадылар инде. Минем ничек инде менә гордость та бар бит инде. Яра алмасагыз, алмагыз, яра үзем тотам да канал ачам. Мин барадырым авылларга, чыгып китәдирем, регионнарга барам, нәрсә күрәм, төшерәм, һәм шул вакытта халык арасында шуның әле кызыклы геройлар килеп чыга. Шул вакытта менә Инстаграмда контактта табылып була кызыклы геройлар. Әйтик, мен күрсәтер инде хәзер кызганыч монда юк минем канал инде. Менә бар анда Чаллыдан безнең кем Рестем абый җырчы гармун белән. Фамилиясе нәрсәсез белән мин хайп тоттым. Ona bütün Instagram xатын kızı başı. Yığılıp ülelер инде менә. Язалар хатлар. Әйтәм, моны ничек эзләп табырга? Таптым телефонын, ул айырылган ялгыз икән. Ах, әйтәм, миңа хайп. Шалтыратам. Става килегез инде. Мин ди зурдый Камазда, мин бер вакытта да Казанда булганым юк. Сез әйтәм, килегез Дербышкада. Жәлләмәдем, акшамны жәлләмичә такси тотып киттем. Матур итеп интервью алдым, моны битерәләр бит инде бу сели. Шулай шул Марҗан хатыны белән тордым, хәзер партайдым, ул бер якка чукынып утырса, мин нормал укып утырсам, бу бит тормыш түгел, аерылдым. Хәзер миңа бик әйбәт хатын кирәк иде.
Мен мұны яздырып барам етейін. Айтам, бұл өзі нәрсе сөйлеген оңы мекенді. Мен етейін балашы барам. Менің мұнда қазір 250 мыңнан артық менің просмотр. Ну, сөйлеттім, ғафу еттігіз. Мен журналист. Әйе, біздің шундай бір нашар әдетіміз бар. Біз кешіні анары сөйлетеміз де, ұнытамыз, аннан ол шалтырата. Сенағы илә рәхмәт яусын, мен сенің де каналың аша өзіме Башқұртстаннан бик байқатын таптым деймін. Ол кибеттерді япты да дей, меңа келді дей. Бітті деп атайынды синаларыны дей. Әменің анда контакты аның білән 1 сағат прямой эфир. Тиктокта аның білән 130 мың просмотр, аннан 20 мың келді подписчик. Ondan sonra даже benim kontakta onun bilen где-то 200 min korov jiydi. Bik ders topşırılar işlerden biraz gana çitke gittigiz. Biraz gana alternativ topşırılar bulsun. Aytik benim birinci buldu tema. Men toptum әбине теге dünyada bulup koykan. Realni toptum герой. Onun turunda kitap yazganlar, din bilgiçleri yazgan. Hem şunun bilen men kişini şok ko'tarib kirdim. Men onu bilen benim даже әбилер var, mena kişiler Haziret bilen Mulla'nı tonlaudan tuydular. Çünkü alar bütünse blogger, bütünse alar matur ettirip sililer, meşitke akşa alıp geligizip, üzeri leksuslarda yeriler. Halık şuna göre aşanıp bitmek. Men taptım şunday əbilerini, benim bari bibini sapa, niçin men ana eyteler niçin fağıyla sen əbiler koyursattasın deyip. Çünkü men bildim, her bir şeyde ders kaniler, ekspertler, ders katnaşucular əmina kerek alternatif bilen kirip getirek. Hemen şuluk ders sözlerini özübüş yapalgışan ailedeki kişilerden aldım ben, əbilerden. Hem biraz qarayım, tişşehlarının qaraular hemen əkirinləb indi tarih turunda, Tatar dünyası turunda tapşırılar işlerge işli başladım indi. Mina kerek birinci, eğer de siz YouTube kanalı açasınız iken, nərsesi bilen zırhınnoy kirip getirmek gerek. Hem halk arasında bulurlar gerek.